Ураза вакытында бирелүче топ сораулар. Киттек. Сез миңа шуны әйтегез әле. Уразада укол салдырырга, система куйдырырга ярыймы ул? Больницага язым бар иде. Ураза тоткан вакытта укол салдырырга, системалар куйдырырга ярый, ләкин ул укол һәм системалар авыртуны баса торган яки инде дәвалану өчен булырга тиеш. Әгәр дә алар питательный була икән, алар уразаны бузачак. Менә ирем уразага кирде дә, ялгыш кына сүгенеп җибәрде. Аның уразасы бузыламы инде хәзер? Сүгенү, начар сүзләр әйтү уразаны бузмый, ләкин аларны әлбәттә эшләмәү күпкә хәерлерәк булачак. Мин ялгыш кына ризык каптым. Минем уразам дөрес була микән? Ризыкны онытылып ялгыш капкансыз икән, әгәр дә йотып өлгермәгән булсагыз, ризыкны төкерәсез. Инде йотып өлгергән булсагыз да, сезнең уразагыз бузылмаган була. Аллаһ Тәгаләдән гафу сорыйбыз һәм уразаны дәвам итәбез. Минем сорау менә шундый. Әгәр бер чебен өшеп кирип авызыңа, син шуны йотасың икән, уразаң бузыламы? Авызга чебен яки ширки өшеп кирип, сез ялгыш ул чебен яки ширкине йотасыз икән, сезнең уразагыз бузылмый, борчылмагыз. Сорарга да читенсенәм инде, ниме соң? Ирең белән булырга ярыймы соң ураза тотканнан соң? Авыз ачканнан соң 18+ ярый. Әгәр дә сезгә мондый форматтагы рилслар ошый икән, комментарийлар языгыз һәм лайклар куегыз.